Район башлыгы Разиф Кәримов, архитекторлар, шәһәр советы, башкарма комитет вәкилләре, хукук саклау органнары белән берлектә шәһәрдә төзелүче һәм озак вакыт кулланышка кертелә алмаган объектлар торышын аерым күзәтүдә тота. Бу уңайдан иң заруры урыннарда фикерләшү. Градостроительный совет бар бит инде. Ул советка безнең белгечләр, специалистлар тупланган, архитекторлар, дорожниклар, кемнәрнең кайсы предприятиеләрнең коммуникацияләре бар. Шуңа күрә без вакыт чыгып шәһәрдәге булган сорауларны шулай бергәләп карыйбыз. Кайдадыр төзекләндерергә кирәк, кайдадыр хуҗасын әзрәк тизләтеп җибәрергә кирәк, кайдадыр җир мәсьәләләрен хәл итәргә кирәк. 25 майда район башлыгы белгечләр белән бергә шундый чираттагы рейдны шәһәр автобус тукталышларындагы павильоннарга ясады. Алар барысы 8 павильон. Остановочный павильоннар бер формада булай. Алар инде заманчарак булырга тиеш. Рейд барышында павильоннар каралып, аларны яңарту буенча тиешле фикергә киленде. Шәһәр төзелеш советы күчмә утырышлары буенча рейдлар алга таба оештырылачак. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.